Hayırlı gün, muhterem cemaat, hürmetli prezidentimiz, hürmetli prezidium, aziz milletteşlerim. Karşımızda ekranda Yusuf Akşura'nın 1908 yılda yazgan sözleri. 110 yıl ilk yazgan sözler bugün de aktual. Әлі соңғы күннәрдәгенә Россия регионнары лидерларын җыеп, ил башының тел хакында зур сөйләшү уздыруда, Конгрессыбызның құрылтайына үзәк мәсьәлә буларак ана теле мәсьәләсе куелуда. Халкыбыз тарафыннан масса күләм мәгълүмат чараларында тел мәсьәләсенең кискен рәвештә күтәрелүе бөтенесе безгә әлеге тема буенча нәтиҗәле сөйләшүләр кирәклегенә дәлил, ишарә. Шунысын да ассызыклыйк. Татарстан җире, аның баш каласы Казан, татар телен саклый торган бердән-бер урын. Büyük әсәрләр иҗат ителгән тел, дәүләтләрен гөрләтеп яшәткән тел, милләтебезнең рухын нык һәм сәламәт яшәткән татар телен югары дәрәҗәдә кайгыртырга тиешле урын җир шарында бүтән юк. Алдагы 5 минутта сүзем милли мәктәп язмышы турында булыр. Мөхтәрәм җәмәгать, нишләптер җәмгыятьтә милли мәгарифтән курку яши. Уттан курыккан кебек курку. Ни өчендер без шактый еллар башлангычта гына булса да ана телен укытырга кирәк дигән уйдырма белән буталдык. Соңгы елларда тел саклауны гаилә җилкәсенә салмакчы булып азапланабыз. Ата-ана баласы белән татарча сөйләшсә генә телне саклый алабыз имеш. Әти-әни үзе телне белми. Гына кисәкчәләрен кушып сөйләшү үзе генә дә телне чикли, аны кысалар эченә кертә. Гасырлар дәвамында милләтебезнең бишеге булган, аны саклап килгән, тарихыбызның үткәнен, бүгенгесен киләчәккә тапшыра килгән телебезне мондый чикләүләр белән камау һич кенә дә дөрес түгел. Телне гына белән чикләү, аны кухня теле итеп кенә калдыруга, ахыр чиктә тәмам юкка чыгаруга илтә. Телнең бөтенлеген саклау кирәк. Тел ул дөньяны күзаллау. Һәрбер телнең бөтенлеге, тулылыгы, үз җитешлеге бар. Башлангычта гына укытырга ярарлык. Ана баласына бер генә бишек җыры җырларлык. Яки бакыйлыкка күчкән әби-бабаларыбызны яд итәр өчен генә тел дибезме? Мәдәниятыңны сакларлык егәре калмаган, социаль тышчасын югалткан телгә омтылабызмы? Үзебез утырган агачның тамырына чабабыз. Без күпме генә милли мәгариф турында сөйләшмик, телне саклау проблемасын күтәрмик, бер төп сорауга җавап бирмәсәк, без һаман бер тырмага китереп басачакбыз. Милли мәгариф ул фәннәрне ана телендә укыту. Бу фикерне анык һәм тәвәккәл итеп әйтмәсәк, күпме генә матур сүзләр сөйләшмик, 110 ел элек Йосиф Акшура әйткән изгә барып чыгачакбыз. Милләтне саклау, ул телне саклаудан, тел саклау шул телдә язылган дәреслек буенча укытудан башлана. Физика, математика, химия, биология, тарих дәреслекләре, фикерләү сәләтен, фикерләү рәвешен үстерә торган, дөньяны күзаллау формалаштыра торган фәннәр. Телне саклау ул һич кенә дә атнага 2 сәгать татар теле укыту түгел. Я булмаса җыр-җырлап мөхит тудыру түгел. Балалар бакчасыннан алып, мәктәп, урта мәктәп, югары уку йортларында шул телдә белем бирү, белем бирүнең системасын булдыру, телне фәндә куллану. Германия мәгариф системасын төзегән атаклы педагог Адольф Дистербек милли булмаган мәгариф юк. Шуңа күрә укыту туган телдә генә. Укытучылар шул халыкның рухи вәкилләре булырга тиеш дип язган. Кызганыч, еге рус телендә генә булу сәбәпле фәннәрне татар мәктәпләре русча укытуга күчеп беттеләр. Димәк, ана телебезгә тәрҗемә ителгән федераль дәреслекләргә заказ бирүнең кирәге калмады. Мәктәпләрдән заказ булмагач, татарча дәреслек чыгару туктады. Ана телендә укытучы кадрларга ихтыяҗ бетте. Монысы эшебезне тагын да җиңеләйтте. Педагогик институтларның кирәге калмады. Милли кадрлар әзерләү практикасы юкка чыкты. Тел югалу кыю адымнар белән алга бара. Чаң сугабыз. Biz barımızda bugün uylanırga tiyişbiz.
Бу хәл үз чиратында безнең ана телендә чыга торган масса күләм мәгълүмат чараларына да ихтыяҗны юкка чыгара. Мәктәп яшендә кулына татарча дәреслек тотып карамыйча формалашкан кешедә аңлашыла инде, татар романнарын, повестларын укуга да ихтыяҗ бетә. Милли мәктәп милләтнең мәдәни рухи мирасының бишеге. Алай гына да түгел, ул аның гаранты. Аңа мөнәсәбәт тә шундый булырга тиеш. 2008 елда Россия мәгариф министры Россия Конституциясының 19-нчы, 26-нчы, 43-нчы, 68-нчы маддәләренә каршы килә торган буйрык чыгарып, милли телләрне тупикка китереп терәде. 11 ел буе баланы татарча укытабыз да, имтихан русча. Үз илендә, үз җирендә, ана телендә укып, тулы бер милләт баласының башка телдә имтихан биреп ятуы. Дөнья мәгарифе практикасында моның аналогын табу бик кыен. Бу хәлнең асылында зур каршылык ята. Әдәм баласының сайлау хукукын юкка чыгару каршылыгы. Имтихан бирү телен сайлау, ул киләчәккә кыйблаңны билгеләү. Үзеңнең рухи иминлегеңне тәэмин итү дигән сүз. Кешене бу хукуктан мәхрүм итәргә беркемнең дә хакы юк. Hürmetli Rüstem Nurgalievich, keng cemaatçilik, ata-analar, muallimler isminden sizge müracaat etəm. Biz sizden soruyuz. Россия Конституциясының гаранты булган Владимир Владимирович Путин белән телләрне тупикка китереп кыскан 362-нче буйрыкны гамәлдән чыгару турында аңлашу табарга кирәк. Моның өчен biz мәгариф турындагы федерация законына, гражданнарның Конституцияда каралган хукукын гарантияләүче, туган телдә урта белем алу хукукын йомгаклау аттестациясендә исәпкә алып, үзгәреш кертү инициативасы белән чыгарга тәкъдим итәбез. Шушы бер адым үзегенә дә милли мәгарифкә сулыш алырга мөмкинлек бирәчәк. Бу адым Рәсәйнең бөтенлегенә дә, рус теленең саклануына да һич кенә дә янамый. Бу бит һич кенә дә Пушкин, Толстой телен инкар итү түгел. Без укыту процессын тулы күләмдә федераль дәүләт стандартлары буенча алып барабыз, тик ана телебездә. Hürmetli Prezidentimiz, biz sizning inandırу көчегезне югары бәялибез. Biz sizning сәяси ихтыярыгызга ышанабыз һәм бу проблеманы хәл итүдә таянырга телибез сезгә. Үз чиратымда бу тәкъдимне Курултайның резолюциясенә кертергә сорар идем. Һәм безгә, мөхтәрәм җәмәгать, Россиянең дәүләт думасы депутатларыннан да мәгариф турындагы законга үзгәреш кертү буенча актив һәм инициатив эшчәнлек, нәтиҗәле эшчәнлек алып баруларын таләп итәргә кирәк. Мөхтәрәм җәмәгать, милли мәгариф системасы алда итеп узганча тулы һәм үзлексез булырга тиеш. Моның үрнәге итеп үзебезнең уку йортында соңгы елларда президентыбыз һәм хөкүмәтебез ярдәме белән башкарылган эшләрне атап узасым килә. 13-нче елда гимназиябыз ишек алдына балалар бакчасы төзелде. Монда балаларга ана телен чыннан да өйрәтеп чыгарабыз. Бакчабызга кирергә теләүчеләр бик күп. Тагын бер татар бакчасы ачарлык чират төзелеп тора. Балалар гимназиябызга кирәләр һәм 1-дән 11-гә чаклы ана телендә белем алалар. Гимназияның укыту базасы ныгытылды. Заманга яраклы җиһаз белән тәэмин ителде. Халык сизде, базы яхшы, коллектив стабиль, укытучылар тәҗрибәле, биналар төзек. Быел башлангычтан 2 сыйныф чыгардык, 5 сыйныф 1-нче класска кабул итеп куйдык. Әлеге фактлар халкыбызда милли мәгарифкә ихтыяҗның көчле булуын раслый. Хәзер исә ишек алдыбызда тагын бер бина, остазлык мәктәбе бинасы төзелә башларга тора. Ул
Казан федераль университеты үшін милли мәктәпкә предметларны ана телендә укытырга кадрлар әзерләү лабораториясы булачак. Гимназия укытучыларының эш тәҗрибәсе монда нигез итеп алыначак. Әлбәттә, мин бүген булар өчен Рөстәм Нургалиевичка, Энгель Наваповичка, шәһәребезнең мэры Илсур Рәисовичка, коллективым һәм ата-аналар исеменнән рәхмәт әйтәм. 2014 елда гына да бу эшләрне карарга гимназияга, безнең гимназияга 2 тапкыр президентыбыз килде. Ел башында татар балалар бакчасын ачып җибәрергә һәм елның азагында гимназияга милли мәгариф үзәге статусын бирергә. Зур рәхмәт сезгә. Мөхтәрәм җәмәгать, милли мәгариф системасы яшәсен өчен ул үзлексез булырга тиеш. Милли университет кирәк. Милли университет ачу өчен матди мөмкинлекләр табылыр. Рухи, сәяси ихтиярыбыз өлгереп җитәр дип ышанып калыйк. Милли мәктәп белән Фәннәр академиясе, Татарстан Фәннәр академиясе арасында актап бар. Ул милли университет, тарих актапларны кичерми. Газиз милләттәшләрем, чыгышымны без күтәрә торган проблеманың тирәнлеген, иң мөһиме милләт өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын күрсәтә торган истәлек белән тәмамларга уйлыйм. Шактый еллар элек авар халкының бөек шагыйре Рәсүл Гамзатов истәлекләрендә күземә ташланып, хәзергә дулкынландыра торган истәлек. Рәсүл аганың танышы 2нче бөек ватан сугышында улын хәбәрсез югалта. Ана улын җуйган хәсрәттән кара шәл ябына һәм аны салмый, айлар, еллар уза. Рәсүл Гамзатов шит илгә чыгуының берсендә бу ханымның улын таба. Аның белән сөйләшә. Сөенеп кайтып анага, улың исән, кара шәлеңне сал, күрдем, сөйләштем ди. Ана кара яулыгын салып ташлый. Берничә минуттан телне онытмаганмы ди? Җавап: оныткан. Тәрҗемәче белән сөйләштек, ди аксакал. Ана сүзсез кала. Сак кына ташлаган кара шәлен күтәреп башына кире яба. Бөтенләй салмаска. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.